Россия театрларының яңа гастрольләр проекты «Поехали» дип атала. Проект илнең бәйсез театрларын берләштерде. Анда катнашучылар исемлегенә Казан, Мәскәү, Калуга һәм Түбән Новгород театр берләшмәләре керде. Проект заманча театр сәнгатенең күп төрлелеген күрсәтергә тиеш. Ул яңа драма, перформанс, сторителлинг жанрларына нигезләнә. Яңа әсәрләр Казанда 2-24 ноябрьдә Милли китапханә мәйданчыгында тәкъдим ителә. Проект Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы ярдәме белән тормышка ашырыла. Сәфәр үзе бик кызык процесс. Шуңа күрә минемчә ул безнең ул бит дәүләт театр түгел, ул ирекле театр. Аның мәгънәсе ул кешеләрнең иң зур теләге шушы процессларда эшләргә, үз иҗатын кешеләргә күрсәтергә. Шуңа күрә минемчә безнең шушы театрга, моң театрга, ул театраль лабораториягә, аларга шушы тәҗрибә бик мөһим.